Алмаз Рахматов 2-нче елын комбайнчы ярдәмчесе булып эшли, һөнәре буенча да авыл хуҗалыгы белгечлеген сайлаган. Җәйге ялларын бушка уздырмый, туган ягы кырларында икмәк суктырып, тәҗрибә туплый. Комбайнда менә 2-нче жыл эшлим, помощник булып, эшем бик нык ошый. Үзем мин Казанда аграрныйда укыйм. Булай комбайнга киләсе килде. Үземә кызык, әтием дә эшләгән инде. Шуңа менә сорап бу җылны бу бригадага килеп, помощник булып эшлисем килә башлады. Зәя агрофермасы игенчеләре Туңылҗы авылы янындагы басуда көзге будай уңышын җыю белән мәшгуль. Биредә уңыш гектарыннан 42 центнерны күрсәтә. Әлеге культура агрофермада 4900 гектар мәйданда үстерелгән. Елның коры килүенә карамастан, барлык технологияләрне үтәп эшләгәндә яхшы уңышка өметләнәбез ди игенчеләр. Коры ел килүгә карамастан, бөтен технологик операциялар эшләнде. Шуларның файдасы, механизаторларның эшләгәне нәтиҗәсе уңыш яхшы бу басуда. Басуның көзге будайның тагы да яхшырак басулары бар, алар әле пока җитешмәгән. Уңыш яхшы булгач, бер юлы 2 комбайн бункерын бушатырга туктый. Суктырылган ашлыкны ташуда да өзеклекләр юк. Район буенча бертөрле культуралар 40 000 гектарга якын мәйданны били. Урып җыю эшләрен республикада беренчеләрдән булып башлаган зәйлеләр уңыш күләме буенча да алдынгылыкны бирмәс дип ышанабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.